Арбасына утырсаң, шуның көен көйлисең. Тигез юлдан әйбәт барса, бер дә начар димисең. Арба шыгырдый башласа, без майлап җибәрербез. Күңеле төшкән дусларның кәефен күтәрербез. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Арбаның төрлесе була, сез безнекене сайлагыз. Арба сикертә башласа, төшеп кенә калмагыз. Дуслар утырган арбада яңгырап тора җырлар. Сезнең нурлы йөзегездән эри күңелдә боз бар. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Безнең арба бүген сезгә җайлашып утырыгыз. Тормыш мәшәкатьләреннән беразга котылыгыз. Беразга онытыгыз. Шәлек автобус китмәдеме әле, балакайларым? Әссәламегаләйкем. Һә? Киттемени? Эй, бу Хәлилдә җиденче чынаяк чәемне тикләр эчкәнем инде. Сөбханалла. Кара әле, автовокзалда күпме халык җыелган. Кая барасыз барыгыз да. Дөнья бетәме әллә Казанда? Һә? Эй, балакайларым, авылга кайтасым бар иде. Эшләрем күп иде. Такси, такси, Чаллы, Алабуга, Түбән Кама. Бабай! Оу! Такси кирәк түгелме? Мин монда, бабай. Һе, мондамыни, улым? Нәрсә машинаң белән кеше йөртәсеңме әллә? Соң, такси булгач кеше йөртәм инде, утын йөртмәсмен. Һе, улым, авылга кайта алмассың микән? Бабай, акчаң булса, мин сине Салих картка да барам. Һе, Сәлим картка кирәкми туйган инде аннан, улым. Әйдә, утыр, бабай. Бу синең машинаң. Ә, минеке, минеке, бабай. Ә, чит илнеке икән, име? Иномарка. Ә, Жигули. Алланың рәхмәте, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, улым, Аллага тапшырып киттек, Аллаһ. Бабай, утыргансың икән, каешыңны эләктер. Нәрсәгә миңа каеш? Минем ыштаным гомер буе бауга эленеп йөрде, улым. Юк инде, андый каеш түгел, менә машина каешын, саклану каешын дим. Ә, моны әйтәсең икән әле. Эй, шул улым, кем арбасына утырсаң? Шуның каешын эләктерәсең, бабай. Мин әйтәм, улым, элекке вакытта бер дә каеш эләктереп йөрми торган идек. Аллаһ Тәгалә саклаган инде, әме. Хәзер каешын эләктермәгәннәрне гаишниклар саклый, бабай. Сакласыннар, улым, сакласыннар. Халык бик нык тәртипсезләнде хәлек. Хәзер бик күпме халык харап була юлларда. Бабай, шәһәргә ник килдең син? Ә? Шәһәргә ник килдең дим? Улым, бу колакка кычкырма, барыбер ишетми ул. Улым, мин бит авылның мулласы. Мулласы? Улым. Кара әле, бабай, алайса сиңа бер сорау бар иде. Син мулла булгач белергә тиеш аны. Менә аракы эчкән кешене шайтан котырта ди, дөресме ул? Юк, улым. Бер тамчы дөрес сүз түгел бу. Дөрес түгел. Юк, юк, юк. Шайтан үзем дә шуларга карап шаккатып торам дип әйтә ди. Шулай ди. Ай, улым, бер үк шаярта күрмә улай бер белән. Харап булырсың. Әйе. Бабай, бүлдердем. Шәһәргә ник килдең син? Һә, улым, исем куштырырга килдем. Әйе, мин бит исем куштырам, никах укыйм. Менә кирәк булса, улым, визиткам да бар. Менә. Әйе, скидка белән сиңа. Кирәк булса, улым, синнән менә мөселман егете ясый алам. Ничек инде? Соң менә пәке кесәдә. Юк, бабай, мин болай да мөселман инде, рәхмәт. Ха, курыкма, улым, минем девиз: бер кат үлчә, җиде кат кис. Ха, алай түгел, җиде кат үлчә, бер кат кис. Менә монысы дөрес, бабай. Әйе, улым. Бабай, нәрсә, визитка бирдең? Акча җитмиме әллә, шабашкада йөрисең? Җитә, улым, әлхәмдүлилләһ. Әйе. Картайган саен байым. Ничек инде? Соң менә күрәсеңме? Чәчләрдә көмеш, тешләрдә алтын, бөердә ташлар. Аннан соң Украинага бер айга җитәрлек табигый газым бар, улым. Бигрәк шаян бабай булып чыктың әле син. Алайса авылда карчың белән рәхәтләнеп көлешеп кенә яшәп ятасыздыр инде. Менә, улым, карчык юк бит. Ничек алай, бабай? Менә шушылай өйләнә калдым инде, Алланың рәхмәте белән. Әйе, бүгенгә кадәр һаман җегет булып яшәп ятам. Әйе, буйдак әле һаман. Әле менә авылга кайтуымның сәбәбе дә, улым, име? Безнең авылыбызның председателе Әкрәм малае Зиннур бөтен авыл буйдакларына кызлар алып кайтам дип Иваново шәһәренә китеп барган иде, улым, име? Менә хәзер бүген кайтып җитәргә тиеш, бөтенесенә никах укырга кирәк, улым, шуңа ашыгам. Бабай, менә сөйләшә торгач, авылга да кайтып җиттек. Субханалла, улым, кара әле, күз ачып йомганчы алып кайттың бит. Эй, Алланың рәхмәте яусын, улым. Йөргәндә юлларың уң булсын. Ике кырыеңдагы фәрештәләр чот-чот итеп сиңа бәхет юрап торсыннар, улым. Рәхмәт, бабай. Ярый, улым, хуш иттек, әйдә. Бабай, каешыңны ычкындыр инде. Этне ләктергән күк ләктереп куйдың, улым. Ярый, улым, Аллага тапшырдык. Җәме, әйбәт кенә кайтып җит, иншалла. Бабай, бабай. Бабай, тукта әле, ашыкма әле. Акча биргән оттың бит. Акча? Әйе. Ник дога кылдым, җитмәдеме ни сиңа? Соң, бабай, минем машина дога белән генә йөрми бит, әзрәк бензин дә салырга кирәк. Улым, акча бар, акча жәл түгел. Менә сиңа 10 сум тәңкә җитәр, Аллаһы бирсә. Калганы? Калганын Путин бирер, бар, улым, бар. Рәхмәт инде, бабай. Аллаһка тапшырдык. Безнең станциягә кайтып җиткән булырга тиеш, Аллаһы бирсә. Поезд белән кайтып җитәбез дигәннәр иде. Менә-менә кайтып төшкәннәр, карап китик әле. Кем соң әле бу төшеп килә? Эй, авыл алкашы Мәгъфур бит бу. Монсы кем тагын? Эй, Мөкәррәмә малае Илдус, болардан эш чыгамы соң инде? Эй, тапкан кеше. Монсы бу Мөкәррәмә малае кызлар күтәрү түгел, үзендә көчкә күтәреп йөри бит ул. Эй, Алла! Кара әле, субханалла! Нинди хәтәр марҗалар төяп кайткан Әкрәм малае. Мин әйтәм, уңган ул Әкрәм малае, уңган. Тиккә генә 5 тапкыр өйләнмәде инде ул. Хатын-кыз дәррәт белә. Кара әле, малкай, төрле сорттан бит. Ниндиләре кирәк? Эй, һәрберсен үлчәп, нитеп алып кайтам дигән иде. Тек малай сүзендә торган икән. Менә бит, бисмилла. Араларында миңа да берәрсе табылыр әле, Аллаһы бирсә. Ай, давайте собак не боятся, девушки! По домам, по адресам, аңладыгызмы? Этләр тими безнең. Хәлбул абзый! Ассаламу алейкум! Ва алейкум ассалам, улым, кайтып җиттегезме? Кайтып җиттек, Аллага шөкер, бөтен авыл буйдакларына җитәрлек хатын алып кайттык. Бер вагон марҗа. Һә, улым, изге эш кылгансың, әлгә. Әле сине күрәсе бар, кил әле. Менә шушы бер-ике көн эчендә шушы алып кайткан марҗаларга безнең авыл буйдаклары белән никах укырга туры килә сиңа. Укырбыз, улым, укырбыз, Аллаһы бирсә. Тик менә монда бер әйбер әйтәсем бар, улым. Ул никахны марҗага укыганда, аның бәясе икеләтә үсәчәк бит. Ничек инде ул? Аның тугасы бер бит, марҗага укыдың, татарга укыдың ни? Алай димә, улым. Менә син марҗага ла илаха иллаллах дип әйттереп кара. Ул бит аны бер айда да җатлап бетерә алмый. Шулай инде, марҗа түгел, һәр яшь татар кызлары да әйтә алмый. Әйе, әле аның һәрберсенә татар исемен табып бетерергә кирәк. Кайлардан табыйм мин аны? Ярар, түләрбез инде. Гомергә акчага каткан кеше булдың инде син, бабай. Алай димә инде, рәнҗетмә инде, улым. Ятим бит мин. Әти яни үлеп китте бит минем. Син үзең бабай булырга тиеш инде хәзер. Харап булдың инде менә өйләнмичә. Улым, миңа бер нәмәстәке яп кайтмадыңмы соң? Ник син миңа заявка бирмәдең бит? Анасың мин хәзер Ивановадан хәтле сиңа әйбәп кайтырга дурак түгел бит инде. Әле ул вагонда кайта-кайта картая. Миңа әби кирәкми. Миңа нәрсә әби? Нәрсә кирәк соң сиңа? Миңа 18 яшьлек булмаса да ярый, 20 яшьлеккә җиткән. Ну, нәпсе син дә, Кәлимулла абзый. Син беләсеңме соң ул 20 яшьлек белән беренче төнне йоклаганда үлем белән бетергән мужик. Соң үлсә үлә инде, язмышы шул булгач, нишләтәсең инде аны? Начар үлем түгел бит. Эй, Кәлимулла абзый, эй! Ярар, списокны карарбыз, име? Берәрсе артып калса бирермен. Әйдә киттек. Ничек артып калса? Миңа беренче чиратта, мин бит иң өлкәне. Миңа беренче чиратта булырга тиеш. Тукта әле, улым. Кайтып җиттек, Илдус. Күңелле сәфәр булды, ва, Мәгъфур. Әйбәт. Мәйтәм, имин аман кайтып җитү хөрмәтенә берәрне алыйк. Точно искә төшердең. Бу юлы үзем барып кайтам магазинга, яме? Син бер кая китмә, хәр мин бер аяк тегендә, бер аяк монда, хәр барып кайтам. Һә, тукта, Мәгъфур абый. Ашыкма. Иртә бит әле. Бирмиләр. Вакытны карадыңмы? Һә, точно, уннан гына бирәләр бит әле. Уф, интектерәләр инде. Уф. Илдус! Менә бу нәрсә? Будильник. Сәгать ничә? Ну, 8 әйтәм бит, иртәрәк әле. Ә хәзер сәгать ничә? 10. Вот 10. Хәр кибеткә барам. Кибетче Саймәнең сәгате юк, һәм ул миңа бирә. Бирәме? Язып бирә, язып бирә, Илдус. Ат яхшы булган бу аппарат синең. Сиңа да берәр тәм томап кайтыйммы? Алып кайт, түке вата күрмә. Әйбәтләп. Ватмам, ватмам. Кара, Мәгъфур, бер сорау туды әле сиңа. Нишләп менә син бу яшькә кадәр өйләнмәдең ул, ә? Син бит таза егет, хуҗалыгың да зур синең. Эх, Илдус. Башта ник өйләнмисең дип аптыраталар ие. Хәзер ник өйләнмәдең дип аптыратасыз. Ну, алай да. Өйләнмәкче идем мин. Минем даже йөргән кызым да бар иде. Шулаймыни? Ну, туйга аракы табып булмады. Ничек инде? Горбач чырые. Ә кызың кая булды? Ә кыз әнә күрше Салихка кияүгә чыкты. Аның 56-нчы елны алып куйган бер ящик аракысы булган. Бер атна гүләйттеләр. Менә сиңа, мә. Ну, менә мин үзем өйләнсәм, әйме? Син минем туйга следователь булып киләсеңме? Илдус, син мине чакырсаң, мин синең туеңа прокурор булып киләм, аңладыңмы? Только чакыр, онытма. Чакырам, син туйда нәрсә эчәсең? Шампанскиймы, виномы, аракымы или коньякмы? Менә нәкъ шул тәртиптә барысын да эчәчәкмен, Илдус. Чакыр, ям. Онытма. Чакырам инде, иң якын дустым син бит инде. Ну, менә Илдус, шунысы бераз шүрләтә бит әле. Куркыта шул. Минем бит гомергә хатын-кыз күргәнем булмады. Менә шуны Салихка кияүгә чыккан кызның шәнти бармагын тотып калган кеше мин. Аңладыңмы? Ул хатын белән нишләрсең? Кара әле, искә төште. Миңа бит теге механик Флюр бер китап бүләк иткән. Нинди китап? КамАЗ утыра дигән. КамАЗ утыра батканмыни? Юк, теге Камус утыра дигән ахрысы. Кайда сутыра дисең син? КамАЗ утыра дигән, менә. Мин барыбер аңламадым, Илдус. Ну, Флюр әйтә, менә шул китапны укысаң ди, хатының белән. Әйе. Гомер буе тату яшәячәксең ди. Аннан хатын КамАЗда утырачакмы? Ансы белмим мин. Ну, сурәтләрдә утырган килеш тә бар, яткан килеш тә. Ну, мин барыбер аңламадым инде. Ну, Флюр әйтә, ул инструкция ди. Менә шуны укырга кирәк обязательно. Мин кайтып шуны укып карыйм әле. Аңласам, сиңа бирермен, яме? Ярар. Ну, смотри, Илдус, иртәгә тыкрыкта сәгать 2-дә безнең урында. Онытма. Как штык килә. Хатының белән ни булганнарны Язып алып килиме? Миңа әкият итеп укырсың. Поэма итеп язам. Молодец. Ну смотри, хатын алдым дип безнең дуслыкны оныта күрмә. Юк инде, ничек инде? Давай, иртәгә кадәр. Давай, иртәгә кадәр. Бирешмә, яме? Ярар. Курыкма ул хатын. Алдай, киттек. Илдус! Мәгъфур абый! Пока. Кая китте бу тавыкларым, ә? Ә? Ә, болар тагы күрше Фатимага кереп, күкәй салып йөрим инде. Ә мин дурак Фатимадан күкәй сатып алам. Бер дистәсен 65 тәңкәгә. Тавык асраса да ачуым килмәс иде ул Фатимага. Эй, балакайларым, бу явызлыгыма ирләр түгел, тавыклар да яшәми бит үзем белән. Авылда гомер буе гел талашып ызгышып яшәдем инде авыл халкы белән. Эй, әждаһа мөкәррәмәсе дип йөртәләр иде мине үземне. График буенча талашадыр инде балакайларым. Әйе, талашып кайтам да, аппетит ачыла шул хәтле. Бер самовар чәй эчәм дә, тагын аръякка чыгып китә торган идем. Менә аның хәзер авылында да, урамында да кеше калмады талашырга. Инде бер кеше калмагач талашырга, көзгә каршыларына басып, 3 сәгать үз-үзем белән талашам. Берәр кеше килеп чыкмасмы дип, көзгә артыннан. Эй, балакайларым, көлеп утыруын утырасыз да, минем кебек ялгыз калырга язмасын барыгызга да. Ялгызлыктан да начар нәрсә юк бит. Әйе, аның ирләре дә, җыен хаштыруш, биш иремнең берсе җыен мәхлук булдылар инде. Әйе, тәгәрәделәр дә үлделәр, тәгәрәделәр дә үлделәр. Караватка да килеп җитә алмады бишесенең берсе. Эй, әле жарый, улым Илдус бар малаем. Ул булмаса, нишләр идем, балакайларым? Менә чыгып киткәннәренә бер атна булды инде. Кайларда йөри бу малай актыгы, ә? Таш баш кайтсын гына иманын алам мин бу малайның. Әнкәй, кайтып җиттек. Әнкәй, балакаем, кая йөрисең? Әнкәй. Бөгел әле, бөгел. Кая йөрисең син, ә? Кая йөрисең син? Имән яфрагы, ә? Җил тегермәне. Соң балакаем, бу вакыт эчендә атаң сугыш кырларында сугышып кайтты бит инде. Әнкәй, борчылма әле, сиңа талашырга кеше алып кайттык бит. Сиңа килен, миңа хатын алып кайттык. Всё, мин өйләнәм. Чынлап улым? Әйе. Менә әйбәт булган, носки трусикларыңны жуарга кеше булган ичмасам. Инде бит ул носки трусикларыңны жуып, туеп беттем бит инде мин улым. Дөресен генә әйтим, мин дә туйдым синең белән болай яшәп. Ничә кызны кудың бит инде, кем кирәктер үзеңә? Булды, хәзер хатын белән синнән аерым торачакбыз, мөстәкыйльлек алам. Аерым яшисең киләмени? Әйе. Ана сарай. Сарай так сарай. С милым и в шалаше рай. Дип әйткән Тукай. Нәрсә, Тукайларны күреп кайттыңмы әллә? Күзеңә күренә башладымы әллә ул Тукайлар? Менә шалашы рай булса, шул шалашың белән бакча артында яшәтәм мин сине. Әнкәй, миңа бит Әкрәм өчен яхшысын бирәм диде. Эй, балакаем, болай гына әрлим бит инде. Иң уңганы миңа була диде. Син һәрвакыт бирәм диде. Здравствуйте! Нинди Снегурочка булым. Здрасте. Улица Ленина, дом 99, тут? Тут. А Курка Ильдус здесь проживает? Кем? Курка Ильдус. Улым, чегән мәллә бу? Чегәнгә охшамаган бу. Меня сюда направил Макарыч. Улым, 5 кило макароным бар, кортлап бетә алмыйбыз. Макарон дими, Макарыч ди, кем ул? Ой, не Макарыч, а Акрамыч. Мне нужен Ильдус. Ну, Илдус мин инде ул, Күркә Илдус мин. Ой, Ильдусик. А как же? Какой молодой, высокий, стройный, правда худой. Ну ничего, со мной потолстеешь. Улым, ник капшый, ник тота ул, врач мәллә? Тукта, син кем буласың әле ул, а? Так я Серафима Гусева. Миңа хоть Дудкина булсын, нәрсә монда? Я жена твоя. Нәрсә ди, улым? Жон китердем диме? Нәрсә ди, нәрсә ди, бу синең килен булып чыга икән. Миңа хатын итеп җибәргән Әкрәмеш. Әстәгъфир. Я вот по обычаю и гуся привезла. А, абычай ике каз булырга тиеш ул. Кызмый тора әле, әнкәй, ашыкма. А это что за старая клюшка? Кошка диме? Нинди клюшка булсын, бу минем әнкәй. Әнкәй? Ну, мать мой. Теперь и твой мать. Улым, аңладым мин бу бәндәнең кем икәнен, китеп тор әле, ычкыннары тимәсен. Мә бу күсәкне тот әле. Бар шарикны ычкындыра тор. Әгүзе билләхи, минә шайтанир-раҗим, бисмилләһир-рахманир-рахим. Кара курыкмый, теге киленнәр куркадыр, я? Воздухыңны чыгарам бит хәзер. Да, в деревне воздух чистый. Кара миңгерәү икән бу, улым. Когда Мөкәррәмә нервный, вся деревня плакал. Кара күзен чепелдәтеп тора. У Мөкәррәмә три мужика капот. Бер Гыйльметдин дә ие ике Гаптрей. Кара карап тор, улым. Моны бер җыксак торгызмыйбыз. Аһа. Сиңа хәзер өч киленне кыр капкасына хәзер куган кеше мин. Ана кыр капкасы буан. Да, я оттуда пришла. Нәрсә ди, улым? Түбән очтан килдем ди. Ой, поняла! Свекруха! Здорово! Понравилась ты мне! Пожрать приготовь. Улым, моны бөтен авыл белә дә кыйнап булмый икән. Читтәрәк тор, әнкәй. Моны, улым, Алла бирсә, чертеп кыйныйбыз. Юк. А чё? Маманя недовольна? Довольна, довольна. Милости просим. Ой, ну, маманя, довольна, так пляши давай! Каравыл! Шарик! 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 Әнкәй! Морҗа асларында басылып үләселәр бар икән. Мин әйтәм, бәрәңгене төеп аша, тиеме болай гына ашыйсыңмы? Пожрать потом! В баню хочу! Нәрсә ди, улым? Мунча керәм ди. Бетләгән мәллә? Улым, моны жуындырырга өч пожарный КамАЗ суы кирәк бит. Без бит үзебездә атнага бер генә җагабыз мунча, анысы да күрше Мәгъфур абыеңда бит, улым. Илюша, пошли в баню. Кая? Спинку мне пошоркаешь. Аса мәллә, улым? В баню без никаха никак бездә. Никак? Ну, мулла дога укый. А? Амин тота, амин ловит. А, а, поняла. И лицо тебе помою, и другое место. Пошли! Нәрсә ди, улым? Әнкәй, таныша торыгыз, мин Әкрәмешне табып киләм. Ну, Әкрәмеш. Ой, Илюша! Как напаримся, как я тебя намою! Ой, как мне нравится в бане! А ты любишь париться? Әстәгъфирулла. Эй, Ходаем. Да ну вас в баню! Пошла я в баню! Где баня-то? Бәдрәф кырыенда, бар шунда. Эй, Ходаем! Әй, Ходаем! Әй, мин әйтәм, бу марҗа халкы гади дә инде. Бер грамм эчмичә казын онытты да калдырды. Эй, здравствуй, кодагый! Икенче казны бирмәдең моны. Кода тоже капут моны, кодагый. Әйдә, чәй күп попьем, кодагый. Эй, балалар ничек баш килгәннәр име? Минем малаем эт янында бит кебек бит, синеке янында, кодагый. Әйдә, кодагый. Эй, кодагый. Зурлап килгәнең, кодагый. Әйдә, эй. Ой, красота-то какая! А сердце-то любви хочет. Где ж мой суженый, ряженый? Лавочка, посижу немножко. Книжку почитаю. Такадак, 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 такадак. Такадак, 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 такадак. Такадак, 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 такадак. Такадак, такадак. Здравствуй, отец. Исәнмесез? Ой, оп, эләктерде. Радикулит интегәм инде. Очень приятно, Радик. Меня Екатерина Васильевна зовут. А где ваш сын? Сын? Сын. Сын булганчы башта миңа өйләнергә кирәк. Нету сын. Сын нету. У, смотрю, вы любитель выпить. Абыйш әйтмә инде. Любитель түгел, профессионал. Акрамыч сказал, А? мой жених здесь. А. Он высокий, красавец, как Ален Делон. Юк, одеколон эчмибез хәзер. Кибет тулы аракы. Ну, где мой Алеша Мафурчик? Заждалась я его, а? Хоппа, Алаша Мәгъфур ди. Кушаматны белә бит бу минем. Значит, моны Әкрәмич миңа хатынлыкка җибәргән булып чыга бит. Ничего бу? Ну, яшьрәк, конечно. Ну, малай. Мондый хатын белән торсаң шәп булыр иде. Иртәрен, иртәләрен сыерны савып керә. 3 литрлы яңа сауган сөтне өстәлгә куя. Һәм пилмән пешерә. Ну, мин пилмән астына бер 50 граммны җибәрәм дә пилмән ашыйм. Ул сөт эчә. Ну, ашап туйгач, тамак туйгач, йокларга ятабыз. Ай-ай. Йокларга ятабыз дигәч тә яшь күренә бит. Мин моның белән нишләрмен микән име? Или ул минем белән нишләр микән? Тукта, сорыйм әле. Кара әле, син сыерны сава беләсеңме? Ну, корова инде. Корова туда-сюда, туда-сюда, чеш-пыш. А, я про это читала. Ага. Меня это не интересует. Да, сыерны саумады бу. Ну, иртә белән торгач, ашарга кирәк инде. Иртәнге аш, әйе. Завтрак. Әйе. Завтрак я не завтракаю, я до 11 сплю. Шулай мени? Ну, әбәт, әбәт ашыйбызмы? Пилмән булса әйбәт булыр иде. А на обед? Пилмән. За чашечкой кофе. Ага. Я люблю читать произведения Лермонтова под музыку Чайковского. Да, әбәтне дә ашатмады. Ну, кич белән, кич белән Ужин. Пилмән пешерсәң, мин пилмән яратам. А на ужин самое вкусное, Пельмень. самое сладкое. Я люблю перечитывать и цитировать Блока под пение соловья. Да, үтәчәк икән моның белән гомерләр китап укып, Чайковский пилмәне ашап. Болай булмый бит әле бу. Кара әле, син менә монда утырып торыймы? Хәзер мин сиңа Алаша Мәгъфурыңны табып алып киләм, яме? Хорошо. Чыгып китмә, яме? Ну, Әкрәмеш, мондый хатын белән мин нишләргә тиеш инде? Ну, болай ярамый. Ну, Әкрәмеш, ну тапсам мин сине өйрәтермен әле нинди кыл. Мин син... Катышмак кошы бу ичмасам. Монысы Мәгъфур абыйга эләкте микән ни? Хат Мәгъфур абый, ә? Ара калса яхшысы туры килә, хатын алса во дигәне. Кара, үзе булмаганда танышып калыйк әле. Кара, димешкә. Китап укыйсың да? Пушкина. Пушкинны беләм. Сездә Пушкин, бездә Тукай инде ул. Я очень люблю его стихи, вот особенно про любовь. Про любовь? Да, вот. Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Кара, мин дә шул шигырен ятлаган идем бит. Я вас любил, похмелье еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу закусывать ничем. Бутап бетердем бугай әзерәк. Шутник. А шутить любим без, әйе. Такой трактовки я еще не слышала. Тракторлар? Юк, күрәлмисең инде, металломга таратып бетердек бөтен паркны. А у вас библиотека есть? Библиотека гына түгел, зур китапханә бар бит бездә. Открыто, что ли? Ну, аның йозагы эленеп тора инде ишегендә. Но аның тәрәзәсе юк. Круглосуточно эшли. Керәбез дә укыйбыз. Әле мин үзем бит әле әкиятләр язам. Әйе, әле соңгы арада бер җыр да язып җибәрдем. Вы по-татарски понимаете? Аз гына понимаю. Менә шул җиткән инде, тыңла. Үзем белән киткән юлларыма, ма, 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 карый, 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 карый алмыйм, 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 юк, мин бүтән болай түзә алмыйм, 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 алмыйм. Көтә мине кайтам талларыма, ма, ма, ма. Хит! Я летаю, я в раю. Күп эчеп тә болай рәхәт булганы юк әле. Кара әле, телисеңме, хәзер мин сиңа су буйларын күрсәтәм. Юк, анда чүп түгә башладылар. Ә, әйдә мин сиңа басуларыбызны күрсәтәм. Юк, анда да бер нәрсә чәчмиләр инде. Ә, безнең зам глава администрация яңа коттедж салды, әйме? Аның коймасын күрсәң, 4 метр биеклектә кирпичтән. Кремлевский стена отдыхает. Киттекме шул якларга? Хорошо. Кой әле, әйберләреңне алам. Мәгъфур абый исерек чакта никахлаштырып та куербыз әле без аны. Киттек, бөтен авылны күрсәтәм сиңа хәзер. Кая югалды бу Акрамыч, ә? Илдус та юкка чыккан. Менә малай, бәрәңгене корт басты, авылны марҗа басты. Әллә бөтен авыл марҗа кочаклап йоклый инде. Хороша баня! Еще и затопили бы ее! Исәнмесез? Әйе, минем эшләпә, әйе. Кәчтүм дә минеке. Көтүгә киеп йөрим мин аларны. А я баню взяла. Мунчада? Әллә мунчага кердеңме? Да. Кит аннан. Мин аның бит ике атна элек мичен сүткән идем, ташын алыштырырга. Ой, одной париться, больно не попотеешь. Шулаймы? Мунча ошадымыни? Понравилось. Ага. Ага. Үзем салдым. Твоя баня? Әйе, үзем салдым. Мунча пүчтәк, мунча пүчтәк. Әйдә, мин сиңа хәр авылны күрсәтим әле. Ага, бу вообще хәтәр. Менә кара әле. Йортлар төзелеп киткән, күрәсеңме? Да. Һәр икенче йортны мин салдым. Әйе. Мин бит балта остасы. Кто? Ну, топорист я. Менә малай, алам балтаныймы, китәм авыл буйлап, уңга, сулга, йомычкалар очканский гына. Мин бер йортны бер атнада салып бетерәм. Запойга китмәсәм. Ага. А где твой дом? А минем өй. Менә, вот менә минем өй. А? Опа. А почему он криво стоит? Ну, криво дип, аның арт ягында терәү тора, терәү. Ну, син борчылма, аскы ниргәсен алыштырабыз да, аннан турая ул. А, а что, и огород есть? Огород бар. 35 сотый. Ой, картошки, наверное, много бывает. Много, много. Менә моннан була, утыртсаң. Ну, әлегә алабута үсә. А что такое алабута? А, нәрсә соң? А, теге перепутай үсә пока. А. Перепутай үсә. А что, и корова есть? А корова бар. Әле минем корова гына түгел, ике тана бар. Тана? Что это? А, теге незамужняя корова. А, телка. Түлке генә түгел, әле минем ике сарык бар, ике казым бар, 10 тавыгым бар. О, значит, хозяйство большое. Зур, зур хозяйство. Хозяйки юк, вот, хозяйки юк. А Ильдус мне не понравился. Шулаймы? Да. Ну, начар малай түгел инде ул. Молодой, худой, дом маленький. Еще какая-то Макарена бегает, гавкает. А, Макараматтайны әйтәсеңмени? Да. Нормальный карчык ул болай үзе, е. Ой, а я так хочу быть хозяйкой. Я так люблю лепить и варить пельмени. Как наварю целую кастрюлю, некому кушать. Ой, приходится одной доедать. До обеда целую кастрюлю. Пельмен, пешерәсеңмени? Да? Шулаймыни? Да, и разные. И знаешь, такие мясные, вкусные, вот такие. Ух ты! Ә безнең татарның мондый гына. Значит, пельмен пешерәсең, да? Да. Ну, малай, йөзәм икән пельмендә. Карале. А. Ни бит әле? А. Әйдә, барып, никах укытып кайтыйк әле, ә? Никах? Әйе. Ой, это что-то долгое. Долго түгел, мин Кәлимулла абзыйга бер генә әйтәм. Да? 2 минутта укып бирә ул аны безгә. Ну, башта никах укытабыз. Аннан дети будем делать, яме? Ой! Опыт конечно. Ай, а зачем нам дети? У меня и так двое, один тебе, другой мне. Менә малай бәхет басты. Полный семья. Миңа монда эштә калмаган. Ну нәрсә, киттекме? Да. Кәлимулла абзыйга. Пока Илдус ойнаганчы моны никахлаштырып куйм әле. Киттек. Ой, как интересно. Ой. Эй, барулары! Мин әйтәм, бу маржа әле бөтен авылыңа җитә икән. Эй, элек яшь чакта үзем дә шулай йөри торган идем инде. Рәхәт икән бу кеше карап йөрүе. Мөкәррәмәтти, кая киттең? Разведкадамыни? Эй, бөтен тәмен... Күзең дә күрми бит инде, һаман кеше күзләп йөрисең, ә? Бөтен тәмен бетердек. Әле Әкрәм малаем, мин сине эзләп йөри идем. Нәрсә булды? Син нишләп болай бездән көләсең, ә? Син башта үзең бөтен колхоздагы сыерларны каядыр алып барып улактырып сатып кайттың да, хәзер колхозга маржалар ташый башладыңмыни? Кемне бирдең син минем малаема, ә? Соң бит кеше капкадан сыймагач, олы капканы ачып керттек бит. Мөкәррәмәтти, мин сиңа иң тырышын, иң булганын, иң хозяйственныйын җибәрдем. Син үзең ялкау бит. Эшләсен дип җибәрдем. Соң бит син үзең миңа жалобы иттең. Малай яшь кенә килеш, эше бүлә дип. Ә болай сытылып үлсенме? Булмый, улым, булмый болай. Әйдә болай итик. Син менә алып тор, пока үзеңә булса да, яме? Бу бер урынына ике нормальныйны бир, улым, яме? Ник талашырга кеше күп булсын дисеңмени? Булмый. Алар бит сиңа дуңгыз баласы түгел, адәм баласы. Нәрсә? Сиңа ярап бетеп булмый, Мөкәррәмәтти. Нәрсә, Ивановадан бер урыс алып кайтмаганга ачуың киләме әллә? Штирлиц булдың гомергә. Алып кайтсаң сукмыйдыр инде, конечно. Эй, бу бала бит булсынга тырышып йөри. Эй, бөтен авылны буйдак ирләр басты бит. Эй, красотка, хорошая погодка, была бы лодка, мы бы плыли с тобой. Әстәгъфируллаһи, Кәлимулла, әллә син инде. Син нәрсә арт белән йөри башладың? Ал белән йөрергә ояласың мәллә хәзер? Урамга чыксаң, син басып торырсың инде, Мөкәррәмә, революция чибәре. Хәбәр. Нәрсә, өч аякка калдыңмыни, ә? Будённый сөяркәсе. Кеше картаймыйсың дигәнгә генә тотып йөрим. Син әле нәрсә? Авыл урамы буйлап, урысча җырлап төшеп килгән буласың, авыл мулласы, ә? Кем урысча җырлый? Минме? Мин бит бер урыс сүзе дә белмим, Мөкәррәмә. Клянусь, зуб дам в натуре. Әнә. Эй. Аннан соң, Мөкәррәмә, хәзер урысча сөйләшмичә дә булмас. Анда бит авылны марҗа басты. А-а. Менә әле яңа гына Әкрәм малаен сугып тора идем, Кәлимулла. Кара инде минем малаем Илдускә кемне биргән бит, ә? Теге элеккеге колхоз председательләре җигеп йөри торган бия хәтле бит ул марҗа. Сиңамы соң инде, Мөкәррәмә, ул урыс биясеннән куркырга? Син бит күпме татар айгырының башына җиткән карчык. Ярар, ярар. Әле белми дә торасың икән, Мөкәррәмә, ул урыс биясен яңа гына Мәкбүргә кияүгә бирдем бит. Шулаймыни? Ә-ә. Ә минем Илдусым кем була инде? Ә, синең Илдусыңа, Мөкәррәмә, синең яшь чагыңдагы кебек бер чибәр, бик бер мөлаем марҗа алып кайтабыз, Аллаһы бирса. Шуның хәтле укымышлы име. Так что сиңа хәзер Илдусыңның ыштан чалбарын гына түгел, киленнекен дә җуырга туры киләчәк. Тугандай, Ә-ә. теләсәң сөйләшеп торма. Һей, мин әйтәм, Мөкәррәмә, шушы яшьләргә карадым да, яшь чагым искә төшеп куйды. Сине ике тапкыр сорап килдем, икесесендә дә менә шушылай ике бармак төртеп күрсәттең. Нәрсәне аңлатты ул? Мин әйтәм, бу инде 2 елдан кияүгә чыгармын дип әйткәндер. 2 елдан чыкмадың, 20 ел үтте чыкмадың. Нәрсә булды ул бу ике бармагың? Аңлат әле шуны. Нәрсәне аңлатсын? Өченче бармак бөгелми иде, менә аңлатты. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Кирелегең шуның хәтле шул, Мөкәррәмә. Эй, мин әйтәм, чибәр идең шул, эй. Эй, Кәлимулла, мин яшь чакта, чибәр чакта син бик җебегән идең бит. Булгандыр шул. Менә шушы сакаллар чыгып кына кеше кыяфәте керде бит сиңа. Булгандыр. Менә мин аны гел уйлап йөримме, мин яшь чакта, чибәр чактаның бай кешесе булмады. Хәзер бай кеше адым саен чибәрлеге бетте бит. Алай димә, Мөкәррәмә. Әле карап торам, фигураларың Т-150 тракторы кебек пышак-пышак итеп кенә торасың. Әһә. Эй, фигура, фигура. Фигурасы булган кешеләр әллә ниләр кыйланып беттеләр бу дөньяда. Менә мин әле уйлап торам, оҗмахка эләксәм, Алла бирсә, былай дуракланып тик жатмыйм мин анда. Әйе, анда миңа бик күп кеше должен китте. Баргач расчет ясыйм барысы беләде. Ул Мөкәррәмә, ул сиңа должен булган кешеләр алар оҗмахта түгелдер, тәмугтадыр алар, Мөкәррәмә. Бер дә бер шылма, капка бер генә анда прогулкага чыгарлар әле. Алла, уф Алла, Аллам сакласын. Әстәгъфирулла диген, нәрсәләр сөйләшәсең? Уф. Аннан соң, Мөкәррәмә, ул оҗмахка бит минем аркылы үтәсең бар. Аның бит пишәте миндә. Ә-ә. Эй, Кәлимулла, ачуымны китереп торма әле искә төшереп. Синең шуң бит шул синең пишәтеңне гомер буе көтеп жатып, картаеп беттем бит инде. Шулаймыни? Эй, Мөкәррәмә, мин әйтәм, авылда икебез генә ялгыз калдык. Әллә берләшәбезме соң, эй? Яшь чакта миннән чыкмадың, инде син гел миндә булдың, әйме? Булган. Ярар, Кәлимулла, мин риза. Әйе, керерсең, торырсың, яшәрбез бергә, әйме? Но мин сине пропискага кертмим. Эй, Мөкәррәмә, нәрсәгә миңа синең пропискаң, йортың да кирәкми. Бергә яши башласак, бер үтенечем бар. Бу мыегыңны кыр инде, үбешкәндә чәнчи бит ул. Ә-ә. Аңламассың сине, яшь чакта гел әйтә торган идең. Кытыклый, кытыклый, рәхәт дип. Нәрсә хәзер кыра башладымыни? Кеше шәтергә мөмкин, әйтәм. Синеке гомер буе кырды, мин түздем бит. Уф Алла, кеше шәтергә мөмкин. Менә мин дә сиңа әйтим әле, име? Менә бу нәрсәләреңне кырып атасың, мин калган гомеремдә кәҗә сакалы иснәп ята алмыйм. Уф Алла, Мөкәррәмә. Тагы бер Фатимага кергәнеңне күрсәм, ике аягыңны да сындырам мин синең, ишеттеңме? Эх, яраттым шушындый дәртле карчыкларны. Ашыкма! дим, ашыкма, ашыкма. Да. Авылның соңгы буйдагы да өйләнде, Аллага шөкер. Хәзер кайтып үзенә үзе никах укыса, бер дигән була. Менә шулай. Рәчәй дигән зур дәүләтнең арбасына менеп утырган татар халкы үзенең тоткасы булган авылларга мәсхәрәләп карый башлады шул. Эшсезлек, эчүчелек, менә шуны буйдаклык. Каясың безнең бала-чага тавышлары? Юк. Гармун тавышлары бетте. Менә шуларны тәртипкә салырга иде. Мәктәпләрне җавап бетерәбез бит. Шуларны тәртипкә салырмын дип йөрим инде мин. Кем булса да уйларга тиеш бит инде аны. Килеп чыгармы, юкмы? Бусы тагы нинди чудо-юдо моның, а? Нәрсә булды? Я никому не досталась. А где ты была? Проспала. Где? В сумке. Балакаем, бәләкәй нәрсә шул. Кәримулла абзый өйләнде шул, шуңа биргән булыр инде. Ярар. Как зовут? Маша. Маша? Ничего, Маша? Будешь наша! Кайда эшкә алып кайтам мин сине? Синең хәтле генә гәүдә сөйләми бит, буеннан куркып тор инде. Как раз киләсең. Аңладыңмы? Никах укытып барырбыз. Ә хәзер, дуслар, авылда туйлар башлана. Рәхим итегез! Ай Авыл кояш туйларына! йөзләре, кояшлы күзләре, ай кояш йөзләре, кояшлы күзләре, кавышкан, табышкан пар былбыл үзләре, кавышкан, табышкан пар былбыл үзләре. Карлыгачкаемлы, сандугачкаемлы, карлыгачкаемлы, сандугачкаемлы, сайратыр ай матур яр булгач янында, сайратыр ай матур яр булгач янында. Тал чыбык билләре, бал кебек телләре, тал чыбык билләре, бал кебек телләре, гөрләшкән, серләшкән пар былбыл үзләре, гөрләшкән, серләшкән пар былбыл үзләре. Әйдер генәем, бәйдер генәем, әй. Такси, такси, очсыз бәягә генә такси. Өф. Дөресен генә әйткәндә, туйдым инде шушы такси эшеннән. Сез уйлыйсыз, безнең таксистларның эше җиңел дип. Юк, җәмәгать. Ялгышасыз, безнең эшнең дә начар яклары бар бит. Мин үзем таксида эшли башлагач, миндә сәер гадәт килеп чыкты. Менә хәзер мин минем белән лифтта барган кешедән дә акча сорый башладым. Ә нинди генә клиентлар очрамый. Бер көнне берәү килде дә, вокзалга хәтле күпме ди. Мин әйтәм 100 сум, ә багаж белән ди. Мин әйтәм, багажыгыз бушка бара инде. Ярар алайса, багажны алып барыгыз, мин үзем вокзалга барам ди. Мин әйтәм, барган ди, үзең бармасаң, багажың да бармый. Менә безнеңчә, таксистларча безнең шәһәр юлларында 3 проблема бар. Беренчесе инде ул үзегез белеп торасыз юллар. Менә минемчә, Рәсәйдә оча торган машиналар уйлап тапсалар, һавада да чакыр-чакыр булыр иде. Икенче проблема инде ул пробкалар. Менә шәһәрләребездә машина басты. Барам дисәң, бара алмыйсың, кайтам дисәң, кайта алмыйсың. Менә кичә генә бер клиент белән пробка эләктек. Утырабыз шулай, утырабыз икәү. Бер вакыт ул миңа борылды да, "Ә сез тизрәк бара аласызмы?" ди. Мин әйтәм, бара алам, машинадан төшеп җигәү. Ә өченче проблема инде ул юлдагы хатын-кызлар. Менә алды артыңны карап йөрмәсәң, үзләренең машиналары белән синең машинаңны үбәргә генә торалар. Бер көнне шулай руль артында барам, әкрен генә кырыйга борылып карасам, бер хатын-кыз руль артында барганда бизәнеп бара. Мин шуны күреп, бер кулымдагы телефоным, икенче кулымда тотып барган кофега төшеп китеп, аягымны пешердем. Минемчә, аларга аерым полоса сыра һәм Ж дип язып куярга. Кем арбасына утырасың, шуның белән бергә җырларсың, шуның белән бергә кәеф күтәрсең һәм шуның атының артын карап барасың. Хәерле кич, дуслар. Шулай иттереп, бу дөньяга кеше туу белән шундук бер кечкенә арбага менеп утыра. Анда ул сәяхәт кыла, дөнья күрә һәм бераз үсә төшкәч, ул арбадан сикереп төшә дә, үзе шушындый арбада кешеләр йөртә башлый. Ул арбада кешеләр артканнан арта бара, теге кешенең бөкресе үскәннән үсә бара, һәм көннәрнең бер көнендә аны тагын бер арбага салалар да, Аллага тапшырып җибәрәләр. Ничәтәсең, җәмәгать? Шулай иттереп кешенең тормышы корылган. Ләкин тормыш дәверендә кеше арбаларны алмаштырып торырга мөмкин. Һәм сезнең каршыгызга спорт арбасына менеп утырган ике җанатар. Алар үзләренең командалары өчен җанын, тәнен бирергә Әзер кешеләр. Играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Давай, егетләр, алга, Ак Барс, алга! Олей, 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 Ак Барс чемпион! Давай, давай, егетләр, алга! Салават Юлаев чемпион! Ура! Егетләр, әйдәгез алга, без һезнең белән! Бөркетләр, әйдәгез алга! Эй! Систон! Нимә? Нәрсә бүтән урын юк име әллә монда килеп утыргансың? Был безнең сектор. Булган ди, бу бөтенләй урта сектор. Булган ди, һөйләнеп утырма, яме? Давай, давай, алга, егетләр, алга! Әйдә! Гол! Тагын бер гол! Ура! Нәрсә кычкырасың син? Ник ике гол индерделәр бит һезгә? Саташасыңмы әллә син? Әле разминка гына бит, тренироваться гына итәләр. Керткәннәр ди, хыялланып утыр шулай. Атак, ысынлап та, мин дә тавышны тренировать иттем бит. Уен алда бит әле. Менә дөрес. Салават, Салават, Ак Барс та һылават. Ак Барс булдыра, башкортларның капкасына шайбаларны тутыра. Карап торасың га, ничек уйныйлар Нимә? безнеке. Ул һезнең барсикларыгыз юньләп бозда да шуа белмәйләр бит. Йон баскан барыгын ла. Йон түгел ул, сакал. Һин үзең сакал, нимә үсекләп утыраһың? Соң сакал дим мин сиңа, сакал баскан дим, сакал. Булган ди. Ак Барс чемпион, Ак Барс чемпион. Бүген точно җиңелә, сез дә безнең шпион. Шпион? Бар инде берәү. Ундай фамилияле уенчы юк бездә. Ул һездә генә иң килде киттеләр. Бер татар егете дә юк. Нәрсә? Нишләп булмасын? Ә Данис Зарипов татар бит. Силәбе татары бит ул. Соң, соң татар ул Африка татар инде. Булган ди. Бunda Салават Юлаев кайный гуя кыргый корт. Уенчылар арасында булса иде бер башкорт. Нимә? Ну, ну, эй, кайсы Нисек башкорт? булмаһын? Ну, кайсы, кем? Радулов. Кем? Радулов. Башкорт кына ел. Ну, уның ысын фамилиясе Котлыгилдин бит. Чынлап. Ие, үзе Уршалы районыннан икән ул. Менә, менә асын белмәгән идем мин. Белмәгән султырма кычкырып яме. Ә, аның каравы безнең элеккеге тренер Зиннәтулла Билетдинов чын татар малае иде. Ул һезнең элеккеге тренерыгызның ни исемен, ни фамилияһын юньләп әйтеп булмай башкортса. Телеңне һындырырһың. Кара әле, ачу китереп утырма, һә, шарфың белән буып атам. Беләсең, беләсең килсә, аны сборный Россиягә алдылар. Ә үзенекен килсәң, Быков урыс. Урыс бит. Быков түгел әле ул, Үгезев. Кем? Үгезев. Булгансың. Чыттыры. Ул тумышы белән Үгез авылыннан, Кушнарин районыннан икән. Шулай. Ысын башкорт. Алайса безнең Морозов Салкынов була инде. Уныхы ничектер белмим. Салават, Салават. Бүген никтер Сабават. Нимә? Безнең җиңү белән бетә бозда барган бар ярыш. Шул хоккейга китеп бетә нефтьтән килгән табыш. Ну, ну менә монысын кычкырмаска инде. Артыгын әйтеп ташланым ахыры. Артыграк ише. Ул беләһеңме? Үзәккә үткән. Шулаймы? Ошолар өчен. Кара әле, сезнекеләр дә бушка уйнамыймы? Безнекеләр бушка тренировкага да йөрмәйдәр. Ие. Эй, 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 судья нәрсә карап торасың да, безнекен чалып җыктырай. Матра, зебра нәрсә карыйсың анда? Нимә касан? Ана, сезнеке безнекен чалып җыкты бит. Булган ди үз бәбәкләрем белән күрдем, үзе кәшәкә генә абынды бит. Чалып җыкты дим мин сиңа. Нимә хәлдәрем утырасың, а? Казылыкларың белән бер булгап атыр монда. Юләр. Дурак. Кой әле. Курай уйнатып алаймы, исмахам? Менә монда синең курай тавышың гына җитмәгән инде. Башкорт курае озын, юан. Ә, Нишлисең син? Бал коям. Өт баш. Әйдәгез егетләр алга, һезнең өчен. Башкорт курае озын дисең инде. Яман катын әмә. Аның каравы татар гармуны моңлы һәм тулы. Мә, тотып тор. Атак. Нимә бул ул, а? Гармун. Гармун? Әй. Ничә литрлы гармун инде бу? Литрын белмим, но 3 периодка менә моннан җитә. Давай, егетләр, сезнең өчен. Кара, җитәме? Әйе. Бир бер кесен. Минеке бер периодка да җитмәй. Соң бәләкәй күренә бит. Кечкенә шул. Мин үзем 10 гармун туздырдым инде шушылай. Бик көчле яратарга охшап торасың әле син. 10 ел йөрим хоккейга, 10 ел. Ошындамы? Әйе. Нимәгә инде? Мин болай үзем уен карарга килмим, шул сугышканнарын карарга киләм. Бигрәк матур сугышалар бит. Яман каты сугышалар шул. Әйе. Кара әле, ә исемең ничек? Булат. Булат? Синеке? Минеке Айбулат. Адаш. Адаш икән. Ә, тукта әле, ә нигә Айбулат? Чөнки мин төнлә тугам. Бездә бит 2 сәгать разница. Чынлыкта да, чынлыкта. Е. Болай нәрсә белән шөгыльләнәсең соң? Ә мин үзем Башкортстаннан Татарстанга агач ташыйм. Чынлап? Е, яхшы карагайларны, каеннарны, наратларны барысын да Татарстанга озатабыз. Ә мин Татарстаннан Башкортстанга агач ташыйм. Коллега! Коллега да белә. Кара әле, бик көчле яратарга охшап торасың әле. Нык көчле яратар мин. Әйтер, менә күреп торасың, име? Әзмәвер дә егетләр. Тазалар бит, ә? Тазалар. Юк, юләрләнеп, бала сагалар һыман бер таякка таянып, тизәк артыннан йөгереп йөриләр, ә? Боларның башка эшләре юк микән ул, ә? Эш батырлары. Әйтмә дә инде, кара. Боларны кәшәкә урынына чалгы тоттырып, болынга печән чабырга чыгарып җибәрсәң, ичмасам файдасы булыр иде. Шулай бит. Без улар өчен каңгырып утырмаек, әйме? Әйдә бер җырлыйк әле. Безнең командалар төрле булса да, безнең моңнар бер бит. Дөрес әйтәһең. Бына бер йыр исемә төште, әйме? Әйдә, җырла. Мин яратам һине, Башкортостан. Стоять! Нимә? Кая китте? Нинди Башкортостан? Бер курайдан исереп утырма инде. Катырак булды. Ана Салават Фәтхетдинов, мин яратам сине, Татарстан дип җырлый. Ялгышасың, агай. Ни? Уны Салават Фәтхетдинов кечкенә сакта ук атаһы белән теге бияләр куып йөргәндә аланлыкта. Мин яратам һине, Башкортстан дип йырлаган. Шулаймы? Е. Ә, Татарстанга килгәч үзгәрткән генә инде. Һуң, монда килгәч үзгәртергә туры кирәк булгандыр инде. Тор әле. Сездә ничек җырлагандыр белмим, но бездә мин яратам сине, Татарстан дип җырлый. Мин һиңа ул йырны йырлап узам, һин тыңлап утыр, я? Әле мин сиңа кушылам да. Кушылсаң да була. Мин яратам һине, Башкортостан, Өфе калаң өчен яратам. Кымыздарың һәм балдарың өчен, Урал тавың өчен яратам. Кымыздарың һәм балдарың өчен, тырыш халкың өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, Гүзәл Казан өчен яратам. Бәлешләрең, чәкчәкләрең өчен, Сабан туең өчен яратам. Бәлешләрең, чәкчәкләрең өчен, тырыш халкың өчен яратам. Татардарың, башкортларың өчен, тату халкың өчен яратам. Кара әле, ада. Нимә? Әйдә хәзер миңа кайтабыз әйме? Бәлеш ашыйбыз, мунча керәбез. Кырын булса инәбез дисеңме? Инәбез әйе. Ә миннектәр бармы? Миннектә, пиннектә бар, әйдә киттек. Адаш, мин төне буе Урал моңнары уйнап сыгырмын, яме? Ә мин сиңа гармунда уйныйм, Бу әйдә киттек. кураеңны миңа бүләк ит әле, яме? Җанатарлар үз арбаларына утырып юлларын дәвам итсеннәр, дуслар. Мин инде теге арба дигәч, минем хәтеремә безнең районнарыбызның һәм шәһәрләребезнең урамнарында чаптырып йөри торган сары Лиаз автобуслары искә төшә. Халык аны яратып кына скотовоз дип йөри торганнар иде, хәтерләсәгез. Менә шушы скотовозның алгы ишегенә 180, арткы ишегеннән нәкъ шуның хәтле халык килеп тула торган иде. Рәхәтләндереп, чәркелдәшеп булган хәлләрне, яңалыкларны сөйләшеп йөри торган идек. Ул вакытта хәтта шундый бер мәзәк бар иде, хәтерләсәгез, шундый бер шыгрым тулы автобуста кечкенә генә буйлы бер пеләш абзый бара икән. Аның кырыендагы озын буйлы абзыйның кулындагы сумка нәкъ теге пеләшнең баш очында. Бер кавым барганнан соң сумкадан теге пеләшнең башына нәрсәләр тама башлый. Эй, эй! Монда синең сумкаңда минем башка нәрсәдер тама. Аһа. Тозлырак, нәрсә, брат, авылга тозлы кыяр алып кайтасың мәллә? Тегесеме? А, сумкадамыни? Юк, кыяр түгел, анда көчек. Тагын пешиткән менә. Уңайлырак җир тапса шулай итә шул кабахәт. Менә шулай итеп, дуслар, безнең автобусларыбызның очраша яки аерылыша торган урыннары ул автовокзаллары. Ул вакытта автовокзалларыбыз гөрләп тора торган иде. Ләкин хәзер безнең автовокзалларыбыз нинди хәлдә икәнлеген хәзер без сезнең белән карап китәбез. Эшемне югалттым. Балалар ач утыра. Акча бирегез әле, ә? Менә бит, кемнәр генә йөрми монда. Эй, ипилек кенә акча бир әле, ә? Бәлкем сиңа аракылык та кирәктер? Юк, аракыга җыйдым инде мин, закускага кирәк. Хәт, молодец. Ах, төпчек ята. Аферистлар корбанына, суда корбанына, кредит корбанына булган акчаларыгызны кызганмагыз. Ишек алдында 21 гасыр. Эй, кешеләр, мәрхәмәтлегезне. Син кем? Салих. Салих! Вали отсюда! Бу минем урын, понял, да? И вообще бу минем территория, понял, да? Минем территориядә эшләсең килсә, син миңа арендный плата түләргә тиеш, аңладыңмы? Наличка белән 150 сум, акчаң булмаса расчетный счет язылган. Но, мин беренче тапкыр, минем 50 сум гына бар. Мин белмәдем, мин беренче тапкыр гына. Беренче тапкыр? Ну? Салих, былай итеп хәер сорыйлармыни? Син халыкны ышандырырга тиеш. Халык ышанса гына сиңа хәер бирәчәкләр, аңладыңмы? Әйдә мин сине өйрәтәм. Ничек инде? Давай мескенәй әле. Тагын да мескенәй. Тагын да һәм сора. 50 генә грамм, то есть 50 генә сум акчагызны жәлләмәгез. Молодец, Салих, молодец. Так. Кич белән керәм, калган 100 тәңкәсен бирерсең, аңладыңмы? Ярар. Так. Территориягә башка кеше кертмә, аңладыңмы, Салих? Ярар, ярар, кертмә. Сәгать 8-дә территорияне себереп китәчәкләр. Аңладыңмы? Аңладым. Давай, Салих, работай! Hey. Ярар, Салих. Эй, дөньяның кеме юк. Аферистлар корбанына, жуликлар корбанына булган акчаларыгызны кызганмагыз. Армиягә барасым килми. Армиягә бармау өчен нәрсә эшләргә кирәк икән, ә? Хәер биреп кара. Военкоматкамы? Бирсең ара хәер. Аларның хәерләр беләсеңме ничек артты хәзер? Миңа биреп кара, улым. Кара әле, бабай, сиңа бирсәң булышамы? Дога кылырмын. Бабай, дога укканнар күптән хезмәт итә инде. Димәк, аларның догасы кабул булмаган. Бабай, синеке кабул була инде. Ну, тырышырмын, улым. Кара әле, бабай, сиңа бирелеп кенә акча җитәме, тотаймы? Ну, әйбәтләп укы, армиягә барасым килми, ям бабай, әйбәтләп укы. Рәхмәт, бабай. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир. Әйбәт кенә хезмәт итеп кайт, улым. Үзеңә туры килгән сапогилар эләксен. Җылы шинельләр эләксен сиңа. Амин, Аллаһу акбар. Аферистлар корбанына, жуликлар. Монда да хәерчеләр җитәрлек икән, ә? Мескенкәем үзе хатын-кыз, үзе сукыр. Гармун күтәргән. Эй! Аферистлар корбанына, кредит корбанына. Ә ире кайтып керсә? Кем бар монда? Ире кайтып керсә. Син, абзый, минем кая барганны каян белдең, ә? Ну бит, көпә-көндез чәчәк тотып, яхшы настроение белән җырлый-җырлый, берәү дә хатын янына кайтмый. Да, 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 да. Ансы дөрес, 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 да. Ансы дөрес. Да. Туктале, син ире кайтып керергә мөмкин дисеңме? Беләсеңме әллә син аны? Мөмкин генә түгел, кайтып суеп китәргә может. Шулаймыни? Минем опытка ышан. О! Шуңа күрә хәер биреп кара. Үзең өчен дә, теге мужик өчен дә. Ха, ә теге мужик өчен ни бирергә тиешсең мин? Ник ул сине тоже керә дип уйламый бит. Аның да теләкләре кабул булсын. Я, я, я. Абзый, алай булмый. Мин аның хатыны янына да бар. Аның өчен хәер дә бир. Алай булып чыкмый. Мә, сиңа акча жалко түгел. Абзый, мине гомер буе хатын-кызга тартты, яме. Мин бу Шопен хатынына бирим әле. Менә шул хатын-кыз дөмектерә дә, инде сине карап торырсың. Апа, менә бу фортепианогызны шуның хәтле марту итеп тартасыз, име? Менә 1000 сум акча, апа, сезгә. Ой, бик зур рәхмәт. Сау сәламәт җөр, балам. Исән сау җөр, яме? Хәерле юлларда йөр. Юлларым хәерле минем, апа. Мин бит кешегә булышам. Әйе. Ә менә теге хайван кайтса, сәламәтлек кирәк була, конечно. Вот син чыгырдат, чыгырдат, чыгырдат. Музыка астында барасыз. Кулга кергән акча чыгып китте бит, ә? Анда утырган кешегә бирмиләр ахры хәерне. Рәлә, түтенкә. Ә. Мин әйтәм әллә, утырып җибәрәсеңме, хатын-кыз башың белән басып тору чаты миңа. Рәхмәт. Кызык түгел. Әт, утыр син шунда, утыр. Аферистлар корбанына, суды корбанына. Нәрсәдер җитми бит, кемнән сорарга? Кешеләр кавыштырабыз. Җитми бит, ник керә бу төш миңа? Көндә керә бит төш. Төшләр юрыйбыз. Абзый, нәрсә дисең? Төшләр юрыйбыз. Абзый, ни хәлләрдә? Һа, әйбәт. Менә, менә име төш дигәндәй. Нинди гадәттер инде ул име? Һәр көнне иртәнге сәгать 10-да төш керә миңа. 10-да? Әйе. 7-дә торып кара. 5-тә кайтам гына бит әле иртәнге. Менә бүген 2 төш керде име? Беренчесе бәрәңге керде, абзый. Бәрәңгең кызылыймы, сарыймы? Мин бәрәңге алган кеше түгел. Каян Үзем әйтәм. Үзем әйтәм. Апа, менә, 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 менә. Рәхмәт. Әйбәткә дә бит, апа. Эй, улым, бик әйбәткә түгел инде. Сине җә көз көне алалар, я яз утырталар. Эй, апа, юкны сөйләп торма инде. Яз утыртып, көз чыгардылар инде мине бер. Так, монысы дөрес түгел. Абзый, икенчесе, ма? Эт керде миңа. Так, эт, эт, эт. Бәйдәйме? Бәйдәй, абзый. Ычкынмадымы бәйдән? Именно ычкынмады, абзый. Ычкынгач, әйбәт. Мин беләм, мин беләм. Туктап. Мин беләм. Әй, апа, монысы яхшыгадыр бит, име? Эй, улым, бусы да бик яхшыга түгел инде. Эт ычкынгач, димәк, хатының гулять итә. Әй, апа, топтың сөйләр сүз. Хатынның гулять иткәнен бөтен урам беләне. Син аны миңа әйт, ник гулять иткәнен. Хәйр әрәм итеп утырам шунда. Белгән кеше сымак. Эй, Алла. Эй, жураучылар, сөт салды. Һе. Монда урында булмады, хикмәт. Гармун да ахыры. Гармунны сорап торсаң бирмәс инде. Шулай да сорап карыйм әле. Кара әле, түтенкә. Ә. Болай мин әйтәм, иң өстеңә басмыймы гармуның, авыр түгелме? Авыр инде. Кая гына күтәреп торыйм әле? Алып качмассыңмы соң? Кача алсам, мин монда чыкмый торыйм да. Мә. Качып булмый шул. Качма гына. Язмыштан качып булмый. Кил, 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 кил акча кил инде. Кил акча кил инде, кесәгә кер инде, күптән күргән юк сине. Матурым. Да, зайка. Бу ресторан янында шундый тәмле исләр. Телисеңме, тагын бер узабыз ресторан яныннан? Мин синең өчен барысына да әзер. Мин сине әле Төркиягә алып китәм, Испаниягә, Италиягә. Без синең белән Канар утрауларында кызыначакбыз. Тик әлегә бер 5 минутка минем общежитиегә кереп чыгыйк әле. Ә балага узса? Балага? Син бара тор, ярымы? Хәзер куып җитәм мин сине. Бабай, нинди бала турында сөйлисең? Шш, накаркаешь еще! Общежитиеләргә йөри башлагач уза ул, улым. Бабай, андый кызлар минем муеннан. Бу минем хобби. Но менә балага узмасын, әй. Аның өчен хатын-кыз белән йокламаска гына кирәк, узмый ул. Ну, хәер биреп кара. Хәер бир, миңа хәер бирсәң, точно узмый. Хәер ярдәм итәме? Ну, итәргә тиеш. Мин дога кылырмын. Ара бер иллелек бар, ич. Люся, шалтыратма, бүген бит якшәмбе. Кызым. Шалтыратма миңа. Кил әле монда. Мин өйдә. Кызым, мин сиңа үзеңне хөрмәт итеп, яратып торган ир телим. Ой, рәхмәт, апа. Бәхетле бул, яме. Рәхмәт. Карап-карап торам да, күкрәкләрең бик зурайган. Син бит балага узгансың, кызым. Чыннан да, апа? Әйе. Наконец, теләгән теләгем тормышка ашты. Апам сезгә хәер генә бирим әле. Әйдә 50 тәңкәңне. Матур акча бир әле. Бабай, син Тукта. Рәхмәт, апа. Эй, сау сәламәт бул, балам. Матурым, акчада мени бәхет. Мин әле генә үземнең балага узуымны белдем. Димәк, без синең белән өйләнешәбез. Тукта, балага уздың кайчан? Кем әйтте? Апа әйтте, әле генә. Үтү-тү-тү-тү. Шушы апамыни? Әйе. 50 сумга балага узалармыни инде? Синеңчә, мин автосалонга кереп чыксам, минем машинам буламы? Башымны әйләндереп бетердең. Әйдә әле озатыйм әле. Матурым. Кәефем бетте. Башым авырта. Күңелем булгана. Кемдер тибә. Тибә? Анда икәү бугай. Икәү? Бабай, теләкләр кабул була дидең бит. 50 сумыңны жәлләдең бит, узмыйдыр ие. Ну, әби! Киттек, кайтыйк әле. Матурым. Менә шул 50 тәңкә кебек бөтереп итәк астына тыктың ул син, улым. Да, гармунда да булмады монда сәбәп. О, кара әле. Вот сукыр бу, а? Үзе сукыр, үзе журнал укып утыра. 50 тәңкәгә кызларны балага уздырып. Мин укымыйм. Мин укымыйм, бары тик сурәтләрен генә карыйм. Абзый, сал, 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 тизрәк. Нәрсә? Тизрәк сал, теге хайван кайтты. Ват, мин сиңа бит хәер бир дидем. Мин бит бирдем. Апа, күзлегеңне сал тизрәк. Теге хайван кайтты. Миңа биргәе. Мәхәббәт корбанына 3 тиен акча Үтерәм, үтерәм, үтерәм. Моны бит бер тотам бит мин сине. Ой, Алла. Эй, Аллам, нинди гадәт соң бу, ә? Һәр көнне өйдән бер мужик куам бит, ә? Уф, Алла, пожарга чабам моны, ә? Уф, Алла. Абзый, яңа гына бер шәрә мужик чабып китмәдеме моннан? Сыртында ботинкасы бар име? Бардыр инде, жардым инде нәрсәләргә шунда. Ай, юк, күрмәдем, сукыр бит мин. Соң инде абзый ачуым килде. Кайтып керсәм, бу минем шортикны кигән дә кухняда ашап утыра. Беләсеңме нәрсә ди миңа? Әйдә чәй эчеп китәрсең ди. Соң чәй эчергә дә китергә иде инде аны. Китәргә, хайван. Геройланып утыра бит. Аның бит мин кайтканчы тегеләре чыгып китә торганы, аңлый, бу геройланып утыра. Кара әле, абзый. Менә хәер име, әйт әле. Вторник кермәсен, зинһар әйт әле шуңа. Яме? Кермәс, Кара. кермәс, вторник кермәс. Жара, кая китте ул, а? Кая чапты? Бу якка, бу якка, улым. Бу Ә, якка. шулай. Әй, апа, сиңа особо рәхмәт, яме? Әй. Менә им апа сиңа 1000 тәңкә хәер бирер идем мин, име? Әйе. Но минем менә име 5000 меңлек кенә. Ва, акчам юк, яме, апа? Киттем. Тукта әле, тукта әле, улым. Кил әле монда. Әйе. Бир акчаңны. Минем моңа гына бирерлек вак-төяк ыздашым бар. Мә. Ник? Сдачасы да 4000 булырга тиеш бит. Монда бер генә мең бит. Башка юк минем. Вот хәерчеләр китте. Вот дурак, 10 тәңкә генә бирәсе бит инде. Вот дурак. Ә, тапа рәхмәт сиңа. Ну, ярый сиңа хәер биргән, тәки балконнан атадыр, имә. Бирәм дә. Сәламәт җыр. Давай киемнәр өчен акча бир миңа. Ой, абзый. Һа? Әйдә болай иттерик әле. Мин синең урынга монда хәер сорашып торам. Ә син минем урынга балконнан менеп тиз генә киемнәреңне алып төшер, пожалуйста. Һа, менгән ди. Мине яшь чакта бик күп аттылар ул балконнан. Әйттем мин сиңа. Дога кылып тор инде әзрәк хотя бы. Опа, шыгырдат гармуныңны. Вот китте кешеләр, ә хатыны белән җоклап чыкты. Хәер дә алды шуннан. Әллә нинди көн булды әле, а? Бу хатынга, наверное, берәрне кундырып алмыйча булмасын, наверное. Ну-ка, тетенька, аферистка бир монда, күзлеңгә. Сукыр булып утырасың бер. Ой! Салих! Синме бу? Нәкыя син мәллә? Син исән саумыни? Исән! Эй, яшь чакта мине озата килгәч, абыйлар сине бик каты кыйнаганнар ие, кулларың изеп бетергәннәр ие бит. Эй, төзәлде ул кул. Аннан соң инде мин ул хатын-кыз өчен 5-6 тапкыр кыйнадылар. Ничек үзеңнең хәлләр? Күзең күрәме синең? Күрә, күрә, ят булганга күрә генә күзлек кидем. Юк бит, теге вакытта синең белән яшь чакта йөргәндә, теге гармунчы Хәлил белән җыр башлагач, күз төбеңә мунча ташы белән суккан идем бит. Хәтерлисеңме? Гарәчием шул. Менә шул гармунчыга кияүгә чыгып тормыш иттек инде. Шулаймы? Буе, әйе. Узган ел мәрхүм булды. Ах, мескенкәй. Эй, аннан соң балалар әйдәнкәй, шәһәргә дип өйне саттырдылар да алып киттеләр шәһәргә. Шулайдыр инде. Синең инде пенсиядә укытучыныкы гынадыр инде, димме? Өйнең акчасы беткәч, әнкәй бар, картлар йортына барырсың инде диләр. Шулай диләрме? Гармунны алдым да чыгып киттем әле менә. Кая барырга белмим. Ә үзең нишләп йөрисең? Мин РКБга килгән идем, ни, бүсерне кистереп аттым әле. Бүсереңне кистердең? Ие. Бик дөрес эшләгәнсең, яшь чакта да бик каты комачаулый иде ул. Әле яшь чакны онытмагансың икән, Нәкыя. Эй, менә больниста бөтен акчамны алып бетерделәр. Әллә инде сеткалар куябыз дип автовокзалга килүем, билет кирәк, акчам бетте. Котлы Букашка кайтырга е. Нараттан өем бар име? Никак, бөтен акчаны сиңа биреп баралар. Тукта, тукта. Юк, миңа бер билет, мин сиңа кайтарып бирәм. Юк, мин сиңа бөтенесен дә бирәм. Миңа бит күп бирәләр. Ой! Бу ни хәл? Бу нинди хулиган булдымы? Кара әле син аны. Бу нәрсә бу? Бу кем бу? Нәкыя Габделхаевна! Нәкыя Габделхаевна, җибәрегез колакны. Каян беләсең син мине? Бу сезнең колак тартуыгызны беренче класстан бирле оныта алмыйм бит инде. Кая карыйм әле, кем икән бу? Ә, Мөнир Галиев! Менә тере! Кара нинди көнгә калганың! Ә, әйтә идем мин сиңа, берле-икелегә укыма! Менә шулай хәерче булып йөрерсең дип, тәки шулай булганың. Кара инде! Нәкыя, синең укучым әллә? Ә-ә! Ну, укытып күрсәткән балаларны. Игътибар, автовокзал начальнигы Мөнир Галеевич, сезне үз кабинетыгызга керүегезне сорыйбыз. Менә әйбәт кенә эшли башлыйсың, кабинетка чакырып борчыйлар инде. Эй. Ай. Бу ни хәл? Мөнир, бу ни хәл? Бу нәрсә бу? Соң Нәкыя Габделхаевна, платный услуги дигән закон керттеләр, име? Наличный акча тапшырырга кирәк хөкүмәткә. Менә гафу инде. Бөтен бухгалтериям, кассирлары менә кем себерә шулай наличный акча эшләп бирер. Гафу итегез инде, ям. Вот молодец! Нинди зур начальник булганың, а? Бәләкәй чакта әйтә идем шул, молодец, яхшы укыйсың, зур начальник булырсың ди идем. Минем укучым бу, укучым. Кил әле. Кара, Нәкыя, укучың да булгач, миңа билет мәсьәләсен. Мөнир улым. Нәрсәне? Кара әле, менә абыеңа алып бир әле бер билет. Хәер акчасын бирмә инде, былай гына. Ничә урын кирәк? Ике урын, ике урын. Бер урын, бер урын, улым. Нәкыя, тукта. Тукта әле. Ирем үлде дидеңме әле? Ой, мәрхүм булды. Эй, әйбәт булган. Юк, аннан әйтмим. Ни, минем дә карчык мәрхүм булды име? 2 ел элек. Өем әйбәт, бөтен җорт җирем әйбәт. Әйдә бергә торыйк. Бер яшьлектә, бер картлыкта дисеңме? Шулай, яшь чакта рәт булмады да инде, булдыра алмадык, кавыша алмадык, име? Кара әле. Аннан соң мунча чыкканда майканы төшерә алмый интегәм. Шуңа булса да хатын кирәк бит инде. Ул майканы мин бик шәп төшерә беләм. Аннан соң акчага да интекмәбез. Пенсия бетүгә гармунның эләктерешен дә вокзалга килеп утырабыз икәүләш. Ярар, ярар. Әй, ярый кистергәнем әле шушы бүсерне. Сине очратмаган булыр идем. Нәрсә, автобус китә киттекме? Бик әйбәт булды әле бу. Улым. Әйдә. Менә Нәкыя Габделхан кая очраганын, ә? Молодец, Мөнир. Рәхмәт сиңа. Автовокзалларның тагын бер күркәм җире бар иде, дуслар. Ул инде буфет, әлбәттә. Без инде авыл малайлары укырга барабыз дип, шушы автобусларга төялеп, Бараек та шушы буфетта ашап, эчеп, рәхәтләндереп бөтен булган 20 тиен акчаны туздырып кайта торган идек. Дуслар, э, сез дә менә мондагы буфетта ашап эчегез, ял итегез, тик кайтып кына китмәгез, яме? Чөнки 15 минуттан соң, Алла бирсә, антракттан соң, безнең тәнәфестән соң, безнең тамашабызның икенче өлеше башланып китәр. Антракт, ял, понимаешь?